Исәнмесез, эфирдә яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Татарстанда бала төп пассажир профилактик чарасы үтәм, шоферлары шоферлары үзләренең яшь пассажирларын ничек йөртә. Уку елына 2 атнадан да азрак вакыт кала. Яршолыда мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит хәйрия акциясе дәвам итә. Татарстанда бала төп пассажир профилактик чарасы үтә. Ел башы статистикасы өметсез. Бәлик булмаган пассажирлар катнашында 78 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 3 бала һәлак булган, 86-сы төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган дип хәбәр иттеләр Республика дәүләт автоинспекциясында. Чолы шоферлар үзләренең яшь пассажирларын ничек йөртә, хәбәрчебез ачыклады. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматлары буенча тотып туру җайланмасын дөрес урнаштырганда һәм кулланганда авариялар очрагында үлем куркынычы якынча 70%-ка, сабыйларда һәм якынча 54-80%-ка 4 яшькә кадәрге балаларда кими. Тик кызганычка каршы барлык ата-аналарда моны аңламый. Не присмотрел, вот подъезжаю в больницу, видимо, сам отстегнулся. Так получился. Болеют, быстрее поехали в поликлинику, поэтому вот хотели пешком пройти, но ветер сильный с температурой, поэтому поехали. А часто так нарушаете? Нет, никогда. Просто бегать не быстрее. Әмма рейд барышында үрнәк машина йөртүчеләр дә табылды. Это наша безопасность. То есть вы понимаете последствия? Конечно. Исегезгә төшерәбез, балаларны йөртү кагыйдәләрен бозган өчен 3000 сум күләмендә административ штраф каралган. Согласно пункту 22.9 правил дорожного движения, на переднем сиденье легкового автомобиля допускается перевозка несовершеннолетних пассажиров в возрасте до 12 лет с использованием детских удерживающих устройств. На заднем сиденье до 7 лет детское удерживающее устройство, старше 7 лет ремень безопасности. Дәүләт автоинспекциясы юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында игътибарлы һәм сак булырга чакыра һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәү кирәклеге турында искәртә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Уку елына 2 атнадан да азрак вакыт кала. Яршолыда мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит хәйрия акциясе дәвам итә. Шәһәрнең балалары һәм яшьләр иҗат сараенда әтиләре алгы сызыкта булганнарга 101-нче сыйныф укучысына 10 000 сумлык күләмендә сертификат бирелде. Меценатлар булып Татарстан Республикасы Дәүләт Советы, шәһәр советы депутатлары, бизнес вакилләре чыгыш ясады. Булачак укучыларның гаилә сертификатларын нәрсәгә сарыф итәчәген хәбәрчебез белеп кайтты. Шәһәрнең балалар һәм яшьләр сараена әтиләре алгы сызыкта хезмәт иткән 1-нче сыйныф укучылары чакырылган иде. Алар арасында Екатерина гаиләсе дә бар. Аның ире СВО зонасында 1-нче көннәрдән үк, ә кызы Василиса быел 1-нче класска бара. Әни сүзләренчә, уку өчен күп нәрсә сатып алынган инде. Әмма мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясе турында белгәч шаккатканнар. Я не ожидала. Я думала, просто будет праздник и все. Поддержка всегда нужна, мне кажется. Спасибо, вообще неожиданно. Хоть какая-то, но приятная. Очень большое, огромное спасибо. Ирина күп балалы әни, аларның 4 баласы бар. Хатынның ире 2 ел буе алгы сызыкта. Быел уртанчы кызлары 1-нче сыйныфка бара, димәк барысына 0-дан алырга кирәк. Любые сборы, любой это, конечно, в помощь. Помогает, потому что сейчас ребенка собрать действительно, довольно-таки затратно. Мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит хәйрия акциясе ел сайын үткәрелә. Шушы көннәрдә 100-гә якын 1-нче сыйныф укучысы 10 000 сумлык сертификат алды. Это особые детки, особые семьи, и поэтому мы считаем своим долгом уделить им особое внимание, понимая, что папа сегодня находится на передовой. Акчалата сертификаттан тыш булачак 1-нче сыйныф укучылары театральләштерелгән тамаша карады һәм тәмле туңдырма белән сыйланды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Harbiy operatsiyaga китәргә теләүчеләр махсус операция зонасына эләккәнче барысы да хәрби әзерлек курслары үтә. Берничә көн эчендә алар автомат белән эш итү, беренче медицина ярдәме күрсәтергә генә өйрәнеп калмыйча, пилотсыз аппаратлар белән идарә итәргә дә өйрәнә. Гади ир-егетләрдән аларның ничек чын сугышчыларга ясыйлар, бу хакта алдагы минутларда. Левый, правый, тыл, развернулся. Инструктор контрактчыларны төркемнәр белән ничек хәрәкәт итәргә икәнлеген өйрәтә. 5 көн эчендә сугышчылар 3 юнәлешне үзләштерергә тиеш. Показываем наложение жгутов в красной зоне. Счастливчик кушаматлы инструкторның бурычы үзенчәлекле, ул сугышчыларны медицина ярдәме күрсәтергә өйрәтә. Тагын бер кабинетта контрактчылар дроннар белән идарә итәргә өйрәнә, башка барлык күнегүләр полигонда үткәрелә. Өйрәнүләр өчен һава шартлары мөһим түгел. Подготовка, считай, я когда ехал сюда, я не знал, что подготовка будет. Считай, и подготовка есть, подготовка неплохая. Вообще все устраивает. И режим, и все приближено к боевым действиям. 5 көн эчендә контрактчылар бер командада бер бүтән булып эшләргә өйрәнә. Алар әзерлекле хәрбиләр ди инструкторлар. Решил уехать на СВО, так как я уже устал наблюдать за этим. Решил тоже посодействовать, помочь своему народу. Наша задача максимально дать навыки, знания для того, чтобы в особых условиях они были готовы к нештатным ситуациям, смогли сохранить жизнь себе и своим товарищам. Татарстанда мондый курсларны Казан янында һәм Түбән Камада үтәргә мөмкин. Контрактчылар теләсә кайсы хәрби җыен пунктында языла ала. Лилия Гатина, Алина Камалиева, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Рыба Камчатки в набережных Челнах. Только с 20 по 24 августа. Площадка у гипермаркета «Мегастрой». Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки.